Сәлем, минем исемем Гүзәл, синең белән Ялкын һәм без башлыйбыз. Безнең беренче хәбәр Казан, ягъни үзебезнекеләр белән бәйле дип әйтик инде. Кыскасы, Казан янында куркыныч химик калдыклар белән чүплек тапканнар. 2019 елда суд тикшерү версиясы буенча 2 ир-ат 35 һәм 39 яшьлек Питрәч районындагы чүп сакларга чүплек булырга тиеш булмаган урында дип әйтик инде. Куркыныч химик калдыклар белән чүплек оештырганнар. Һәм әлеге җирдән туфракны алып анализ оештырганнан соң, анда 2 класс куркыныч калдыклар булуы ачыкланган. Һәм хәзер экологик суд экспертизасы оештырылачак һәм әлеге экспертиза нәтиҗәсендә әлеге 2 ир-атны хөкем итәчәкләр. Хөкем нәтиҗәсе гадел һәм дөрес булыр дип өмет итәбез. Да здравствует наш суд! Самый гуманный суд в мире! Һәм әлеге мәсьәлә янында тагы бер мәсьәлә калкып чыга. Күп халыкта ризасызлык уяткан һәм инде ничә ел барамы инде бу? Һәрхәлдә 1 елдан артык инде. Бу Татарстанда гына түгел, гомумән Россия буенча төрле почмакларда бара торган чүп яндыру заводлары мәсьәләсенә дә игътибар артсын иде дигән уй туа. Чөнки халык бик каршы, халык риза түгел. Шулай ук кешеләргә якын урында оештырылырга телиләр әлеге чүп яндыру заводларын. Әмма бернинди чара күрелми, халыкның тынычланганын гына көтәләр. Һәм халык тынычлангач, халык кайчанда булса барбер бер тынычланачак, халык тынычлангач аны җиңел генә төсеп куярга да мөмкиннәр. Менә бу мәсьәләгә дә игътибар артсын иде, чөнки бу күпкә куркынычрак һәм кешеләрнең сәламәтлеге өчен дә, һәм табигать, безнең табигать анабыз өчен дә. ТНВ каналы өлкән буын вәкилләре өчен яңа медиа проект башлап җибәрә. ТНВ каналы гомер-гомергә яшьләр каналы буларак барды бит инде ул, һәм ниһаять ТНВ өлкәннәр өчен дә яхшы сыйфатлы контент җитештерергә уйлаган. Һәм ниһаять өлкәннәр өчен дә карарга әйбер булачак медиа проект дигәч, гомумән сезнең күз алдыгызга нәрсә килә? Менә ниндидер команда тупланган, алар контент планны уйлыйлар һәм бу очракта ТНВ каналы хезмәткәрләре өлкәннәр өчен, өлкәннәрнең кызыксынуларын исәпкә алып, өлкәннәр белән яңа тапшырулар, кызыклы чаралар оештыра башлаячаклар дип уйлыйбыз бит инде без, име? Хәзер укыйбыз аларның үзләренең язган сүзләрен. ТНВ каналында тамашачыларның яраткан фильмнары, спектакльләре һәм концертлары күрсәтеләчәк. Димәк, архивларда тузан җыеп яткан спектакльләр, тапшырулар һәм концертлар тәүлек әйләнәсе күрсәтелеп торачак дигән сүз инде. Ну, шәп проект, ихластан моны бүтән җаннарын биреп эшләгәннәрдер инде ТНВ каналы хезмәткәрләре. Медиа проект бит инде все-таки. Яндекс Музыка кешеләрнең читтән торышы вакытында, ягъни удаленка вакытында нинди музыканы аеруча еш тыңлауларын тикшереп, анализлап нәтиҗә чыгарган дип әйтик инде. Нәрсәләрне ешрак тыңлыйлар дип уйлыйсыз? Кешеләр карантинда чакта күбрәк мотивацион, рухны күтәрә торган һәм үзендә ышаныч уята торган җырлар тыңлыйлар икән. Монда Queen төркеменең җырлары, Bon Jovi'ның It's My Life һәм шуның ише җырлар, кыскасы. Халык никадәр генә паникага бирелсәк тә дип әйтик инде, барыбер рухныклыгын һәм ышаныч, өметне сакларга тырыша һәм аңа музыка ярдәм итә. Музыка ул дәва, барыбыз да беләбез. Кукмара районындагы Вахитов исемендәге хуҗалыкта Сандугач исемле сыер әлеге хуҗалыкка 2 миллион сумнан артык табыш китергән. Ул әлеге хуҗалыкта яшәү тору барышында дип әйтик инде 90 тонна, күз алдыгызга китерегез, просто 90 тонна сөт җитештергән һәм 10 бозау китергән. Һәм шуның белән башка хуҗалыклар арасында Сандугач үзе яшәгән, үзе торган Вахитов хуҗалыгын таныткан, билгеле иткән. Һәм тагы бер сыер бар дип әйтәләр, бар дип язганнар. Ансы Карлыгач исемле һәм ансы да Сандугачның артыннан калмый. Ул да рекордлар куя бара икән. Шәп Сандугач, рекордсмен Сандугач өчен сөенәбез һәм күпмедер борчылабыз да. Әлбәттә, менә монда аның фотосын куйганнар, ул бик бәхетле һәм белмим инде, йөзе күренми, бәхетле микән? Һәр хәлдә сау сәламәт күренә, аны кыйнамаганнар кебек.
чиста, махсус бу фотосессия өчен генә юып куймаганнардыр инде аны һәм арткы ягында нәрсәдер, икенче ягында фотога төшермәгәннәр. Яхшы халәттә күренә, әмма минем хәзерге мөрәҗәгатем Вахитов хуҗалыгы хезмәткәрләре өчен. Менә Сандугач сезне таныткан, Сандугач сезгә күпме керем китергән, сезне бәхетле иткән дип әйтик инде күпмедер. Әйдәгез, бер заман ул картаячак бит инде, без барыбыз да картаябыз. Менә ул картайгач, башка сыерлар белән яшиткән сыман, аны суймасагыз иде, зинһар өчен. Менә ул бит сезне шул кадәр таныткан. Әйдәгез, менә сезгә кыен түгел бит инде. Ул сезгә китергән керемнән һәр көнне менә 100 сум алып куеп барасыз дайма. Һәм Сандугач пенсияга чыккач дип әйтик инде, сыерның кысыр калуын шулай дип атыйк. Пенсияга чыккач, ул үлгәнчә кадәр сез аңа беззаботный һәм бәхетле картлык белән тәэмин итә аласыз. Һәм нинди бәхетле итәчәксез сез аны шуның белән. Һәм мине бик бәхетле итәчәксез. Надеюсь, сез минем бу фикеремне исәпкә алырсыз һәм тыңларсыз. Рәхмәт. Шуның белән безнең хәбәрләр тәмам. Сау булыгыз.